uşağı şiirlerine karşı yine yürülesin bağlaşak sokmakların kirler siyesin şiirlerine karşı yine yürülesin bağlaşak sokmakların kirler siyesin. Hayırlı irde, bizning kunimiz shulay boshlana. Ayı vakitinde kullandırsın yağmuru karı dünyalar bulsun tügerek seyirden yansın her yürek ağırlıklarını ciğerge kıray bilsin kış ey bu ömür yolları vurmalı sikerteli diren bulaşı kırları büyük bula urları olsun sağınıp silerge kuşsun mağdur gilerge duvanların dost işlerin kılgan amellerinde ey bu ömür yolları vurmalı sikerteli diren bulaşı kırları büyük bula urları olsun sağınıp silerge kuşsun mağdur gilerge duvanların dost işlerin kılgan amellerinde duvanların dost işlerin kılgan amellerinde Кылган гамәлләре белән үрнәк гаилә. Оста баянчы, җырчы Илнур Арсланов һәм оста шәкшәкче, моңлы җырчы Әлфинә турында бүген сүзем. Без бүген Әлфинә белән Илнурның җылы гаилә учагына кунакка килдек. Исәнмесез, хәерле кичләр, Илнур, Әлфинә. Исәнмесез. Әлфинә, Илнур, беренче итеп үзегезнең гаиләгез белән таныштырып үтсәгез иде. Biz ikimiz de Башкортстанның Бакалы районы Камышлы авылыннан, мен өзüm инде Илнур Таллысыза авылыннан. Шунда очрашып, танышып, гаилә корып җибәрдек. Безнең инде 5 бала тәрбияләнеп үстек без. 3 апам бар, 1 абыем бар. Бөтенебез дә исән саулар бүгенге көндә, Аллага шөкер. Инәкәйне безнең төп йортта минем олы апам карый, аңа бик зур рәхмәтлебез. Аңа исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Әле аның янында кеше булгачтан инде без тынычлап торабыз дигән сыман. Мин Таллысыз авылында туып үстем. Семьяда типшек бала мен, 5 бала, 2 кыз.
Шулай. Şimalaydık. Ortadan şabayı merhum indi. Eniyim de merhum, etiyim de merhum. Şulay, finalda kavuşup, turmuş kurup jiberdik. Talısız avulunda. Hem indi 96 yılına şuşa Erikli avuluna kelip töplendik indi biz. Әйе. Erikli hazır bizning tuğan avulumuz yazmaş diler bitinde. Indi, Avuluna yakın. çık bitip. Bik motor avul. İkinci tuğan avul bitinde bana kadar tuğan avul olmasa da indi. Әйе. 3 bala Şunda tərbiyələb yaşayız. üstürdük. 2 balabız Qozanda, öz işləri bilan işləyirlər. Olabız oxuyal, aspiranturada, Allah'a şükür işləyir. Kiçik qızımız Aliyə 11-ci klassına. Klassqa kirdi indi bu yıl, isen soğuna oqub, uңышлы gana egzaminlərini tapşırıb, onu da Allah yolğa bastırasımız var, Allah versə indi. Özümüzге də isenlik, sağlıq versin Xudayım. Илнур, неше итеп менә бер дә бетмәс төкәнмәс мәшәкатьле тармак терлекчелек, авыл хуҗалыгы белән үзегезнең эшегезне бәйләргә булдыгыз. Ну, Avunda avulda yaşaganda kolxoz vaqtında o indi biz уже şer sıyır malı, sağım sıyır tutayıq indi. Ügüzlər arıyı, malımız köbüyü. Şulay etip hamanda arttırdık. Kolxozlar bitke şimdi men şu основном 2010 yıldan soň indi. İş bitke şimdi kolxozlar taraldı bitinde. Bilesiz. Şundan üzeriz mallar satıp aldık. 2 mene kekir yılgadan 2 sıyır ap aytıp, mene şaytıp 8 başka jitkirdik sıyır malın. Men de payaz bastığı da azına kaydaşlıydım. Masa zavatda, andan indi to'xtadim, mal işini açtım. Mene şoy üzeriz. İlegine ve xo'jaliklarına hazır işleybiz indi. Әлфинә, әле синең бу кадәрле мәшәкать өстенә авылда ялгыз әбиләргә дә социаль ярдәм күрсәтәсең бүгенге көндә. Ничек җитешәсең син? Барыбер үз хуҗалыгында эшләгәчтән инде буш вакытта кала. Шуннан чыгып инде мин өстәмә табыш табылыр дип әзрәк шушы эшкә керергә булдым. Моңынчы инде мин 2008 елга чаклы бухгалтер булып эшләдем. Аннан 1-4 ел сатуда эшләдем кибеттә. Инде кибетне дә япканнан соң иде үзебезнең шул малларны карадык инде, сөттә җыйдык инде шул арада. Аннан соң инде шушы социаль өлкәгә кирип киттем. Әбиләр карыйм, ала әбиләрем Аллага шөкер бөтенесе дә әйбәт, хәлемне аңлый торган. Алар минекен, мин аларныкын аңлыйм дигән сыман бергәләп шулай итеп эшләп ятабыз әле. Моның кадәр физик хезмәт, гаилә мәшәкатьләреннән соң әле авылдашларга күңелле ял бүләк итеп үзешчән сәнгатькә дә вакытыгыз кала сезнең. Шулай бит, Илнур? Әйе, мен үзем баянда уйнайм, уйнарга яратам. Шул электән калган гадәт бар онытылмый ул. Буш вакыт булган саен 5 минутманда 3 минутны барып тартып алам мин аны. Элегрәгә көтү көткәндәге көтүгә барып, көтүдә гармуннар белән кашкаршып уйнап, бәрәңгеләр пешереп шулай итеп ятайдык. Хәзер инде көтүне менә Аллага шөкер 2 ел җайладык. Электропостук белән көтәбез хәзер. Авыл кешеләр белән берлектә чираттан көтәбез. Аллага шөкер. Клубыбызда оешкан Умырзая вокаль ансамбле хәзер 21 ел, менә шул 21 ел буена мин шул ансамбльдә йөрим бит инде. Төрле концертларда, бәйрәмнәрдә безнең катнашлыкта үтә инде.
Әйе, менә мин мәдәният йортына эшкә урнашкач, Илнур белән Әлфинә бер генә чарадан да калмыйча, җыр моңнары белән уртаклашып, бик актив катнашып, мәдәният өлкәсендә миңа ярдәм итеп киләләр. Алар минем уң кулларым. Әлфинә, менә синеңчә авылда хәзер хатын-кызга тормыш итүе ничегрәк? Элекке белән чагыштырганда дип әйтимме соң? Синең фикерең ничегрәк? Хәзер авыл тормышы барыбер да җиңелрәк дип әйтәсем килә инде. Элеккегә караганда бөтен нәрсә автоматлаштырылган. Сыерларны аппарат белән савабыз инде. Кир юл машиналары автомат. Хәзер хатын-кызга иң кыены шул бит инде ул. Газлар кергән, сулар кергән, су белән әзрәк проблемалар бар инде. Менә киләсе елга үзебезгә казытырга туры килер, наверное. Өстәмә чыгым дигән сүз бит инде ул безнең өчен. Шәһәр кешесе ул әйтә дә ул менә авыл кешесенең барсы да үзендә ите дә, сөте дә дип, ул ит белән сөтне булдырыр өчен күпме тырышлык кирәк. Үзең тырышмасаң, алар берсе дә синең өстәлеңә килеп утырмай. Менә быелгысы елны гына алсаң да инде нинди корылык ел булды, печәннәр, саламнар, сулар бетте, көтүлекләрдә. Хаман ишетәбез. Бочка белән көтүлекләргә су алып барабыз бит инде. Шушы бөтен эшләребезне күреп дигән сыман инде бәрәкәткә тапшырабыз бит инде без менә сөтне. Бәрәкәтнең җитәкчесе Рәмис Сахапов безне инде шул республика конкурсында катнашырга чакырды. Һәм без анда икенче урынны алдык һәм иң яхшы шәхси хуҗалык исеменә лайык булдык инде. Безне бүләкләделәр дипломнар белән һәм 100 меңлек сертификат тапшырдылар бит инде безгә. Бик зур рәхмәт, конечно. Бу сезнең тырышлыкның нәтиҗәсе инде. Шулай безнең тырышлыкның нәтиҗәсе. Күрә белгәчтән инде барыбер да күңел була инде менә үзебезнең. Авыл хуҗалыгында 8 сыер асраган хуҗалыкларга дип быелгысы елны без конкурста, әлеге дә бая конкурста катнашып 400 меңлек грант тоттык. Сарай, шуның белән сарай салып, дальше да малларны үрчетергә, әзрәк арттырырга инде исәп Алла бирсә. Техникалар уже баш саннары арткачтан техникасыз авыр, конечно, тракторыбыз бар. Аллага шөкер, асын үз кешебез белән җыеп аякка бастырып, шулай иттек. Аңа инде погрузчик алдык, ана печән җыя торган прислар алдык. Булай инде баш саннарга 23-кә җитте инде, Аллага шөкер. Алга таба тагында шулай әзрәк арттыру ягы бар. Менә әзрәк печән чәчергә җир сорау дип йөрибез инде, 10 гектар булса да хотя бы. Менә шул печәнне чәчеп куйсаң, бөтенесен сатып ала, бик күп чыгымнар таләп итә ул. Менә шулай. Илнур, Әлфинә, сезгә эшләрегездә зур уңышлар телим. Киләчәктә инде матур гаиләгезнең ошагы сүнмичә, сүрелмичә пар канатлар булып шулай иңне-иңгә куеп, һәрбер мәшәкатьне, күңелле кичәләрне бергә үткәргә язсын дигән теләктә калып, сездән музыкаль сәлам, Илнур. Әйдә бер уйнап җипсәр әле. Уңышлар сезгә. Рәхмәт.
Kılar vata tuğan yakının tanın Bigrek yakın jonga avının şul şağı Jillerine karşı kileyi giresin Balaşak sukmakların irkelep süyesin Jillerine karşı kileyi giresin Balaşak sukmakların irkelep süyesin